Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбер темалар турында. Тукталыш исемнәре территориаль иҗтимагый үзидарә булдыру бәйрәм салюты өчен тавыш бирү Йорчолыда шәһәр советының быелгы соңгы утырышы үтте. Һәркемне хөрмәт итү һәм истә тоту 9-нчы мәктәптә Артур Салимов хөрмәтенә мемориаль такта ачылды. Тукталыш исемнәре территориаль иҗтимагый үзидарә булдыру бәйрәм салюты өчен тавыш бирү Йорчолыда шәһәр советының быелгы соңгы утырышы үтте. Онда нинди мәсьәләләр каралды, бу хакта алдагы сюжетта сөйләрбез. Шолда бәйрәм салютын үткәрү буенча социаль челтәрләрдә сораштыру бара. Фейерверкларны оештыру өчен күпчелек тавыш җыелган очракта ул булачак. Моннан тыш Шолыда Яр поселогында яшәүчеләр үз микрорайонында территориаль иҗтимагый үзидарә булдыру башлангычы белән чыккан. Проектом решения городского совета предлагается на территории центрального района города Набережные Челны установить границы нового территориального общественного самоуправления Чалы-Яр, где проживает более 2500 жителей, имеется 260 домохозяйств и 58 МКД. Шәһәр мэры Мәгдиев билгеләп үткәнчә, Чолы Яр микрорайоны активистларының теләген хупларга кирәк. Ул Үзәк районы башлыгыннан территориаль иҗтимагый үзидарәнең инициативалы җитәкчесен сайлауны сорады. Моннан тыш шәһәр советы утырышында тукталышларга исем бирү турында карар кабул ителде. Присвоит остановочному пункту городского общественного транспорта на пересечении проспекта Абдурахмана Абсалямова и проспекта Яшляк в районе 69-го микрорайона наименование 69-й комплекс, 69-нчы комплекс тукталышы. Халыклар дуслыгы проспекты һәм Шамил Усманов урамнары киселешен дуслык дип атау турында килешенде. Шулай ук хәрбиләрнең тернәкләндерү темасы да читтә калмады. Вопросами реабилитации уже сегодня серьезно занимается наше градообразующее предприятие КАМАЗ и лично генеральный директор компании Сергей Анатольевич Когонин. На базе санаторного комплекса развернута работа по подготовке медицинского персонала и необходимого оборудования кабинетов. Шәһәр башлыгы билгеләп үткәнчә, ул республика җитәкчелегеннән бу программаны Татарстан буенча гамәлгә ашыруны сораган. Наил Мәгдиев белдергәнчә, Әфган синдромы әле дә истә. Мондый хаталарны кабатларга ярамый. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Һәркемне хөрмәт итү һәм истә тоту 9-нчы мәктәптә Артур Салимов хөрмәтенә мемориаль такта ачылды. Ул ватанын һәм тыныч халыкны яклап үлде. Чарада хәрби хезмәткәрләрнең туганнары һәм якыннары, башкарма комитет вәкилләре, мәктәп укучылары, педагогик состав һәм безнең төшерү төркемендә катнашты. Мемориаль такта өчен урын һәлак булган солдат истәлегенә аның туган мәгариф учреждениесе фасадында очраклыгына сайланмаган. Артур Салимов 9-нчы мәктәпне тамамлаган. Ул 2022 елның 8 августында хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Он достойно выполнил свой воинский долг. Он до конца прошел путь настоящего истинного воина и солдата, до конца оставаясь верным своей воинской присяге, своему воинскому долгу перед лицом своей страны, перед лицом своих товарищей боевых. Намуслы, игелекле, ачык каны белгән кешеләрнең хәтерендә ул шундый булып истә калды. Сегодня открываем эту памятную доску для того, чтобы мы с вами, для того, чтобы подрастающее поколение видели и на его примере воспитывались, получали патриотизм, чувство гордости и все те необходимые качества, которые им понадобятся в жизни. Хәтер тактасын ачу хокукы һәлак булган хәрбинең әнисенә бирелде. Катнашучылар чәчәкләр салдылар һәм геройны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Исегезгә төшерәбез, Артур Салимов үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Лилия Гатина, Артем Колесов, яңалыклар. Шолда куян, юлбарыс һәм булан барлыкка килгәне бу хайваннарның фигуралары шәһәрнең иске өлешендә чыршы янында тора. Аларны бер идарәче компания хезмәткәрләре эшләгән, моның өчен нибары 2 көн вакыт кирәк булган. Толырак хәбәрчебез сюжетында. Быелгы хуҗа юлбарыс куян янында урнашкан, әмма Кыш бабайның оныгы Кар кызы урынын кызыл калфак алган. Компаниядә башка әкият персонажлары да бар. Бик матур, бик ошыймын да. Менә шушы урында безнең зятның иң матур урыны дип атыйм.
Идарәче компания хезмәткәрләренә куян, юлбарыс һәм булан фигураларын булдыру өчен нибары 2 көн кирәк булган, идеяны тормышка ашыру өчен скотч, төсле утлар, стрейч, пленка, алюминий чыбыклар һәм оста куллар кирәк була. Монда безе эшләре өчен хуҗалык эшләре мөдире Әлфия Габдрахмановна һәм электриклары. Мондагы безнең коллективтагы башка кешеләрнең дә бу зур хезмәт ишемеше. Монда килеп сукланалар, балалар, зур кешеләр безгә рәхмәтләр әйтәләр. Бит монда чыннан да күпме күңел җылысы һәм кул кешеләре кирелгән бу эшләргә. Яшел гүзәл шоуларны әкият персонажлары белән бергә яңа ел бәйрәмнәрендә сөендерәчәк композицияне иске яңа елдан соң алырга уйлыйлар. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тәмле һәм файдалы да булсын өчен үзеңне һәм якыннарыңны нәрсә белән сыйларга? Иң яхшысы ерак көнчыгыш деликатеслары. Яршолыда Грин сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм уылдыгы ярминкәсе эшли. Төньяк диңгезләре байлыгын безнең шәһәргә беренче тапкыр гына китермиләр. Ассортиментта диңгез деликатесларының 35-тән артык түре тәкъдим ителгән. Анда чавыча, акбалык, нерка, палтус, кижуч һәм әлбәттә кызыл уылдык. Камчатка балыгыннан шолда даими сатып алучылары да бар. Алар күргәзмә ачылуын түземсезлек белән көтә. Натуральная икра. В банках я сколько брал, это ерунда. Вот это натурально. Я не впервые пробую, и нам это нравится. Иногда, когда привозят, всегда берем. Все очень вкусно. Спасибо большое тем, кто привозит, производит. И с наступающим Новым годом всех. Балыкны өлкәннәр дә, балалар да ярата. Җитештерүчеләр аның күп төрлелеген тәкъдим итә. Ассызланган, кайнар һәм салкын су белән ысланганнары бар. Ыслау өчен бар тик яңа тотылган, туңдырылмаган балык кына кулланыла. Аның барлык файдалы үзлекләре дә саклана. Хит продаж у нас чавыча, царица лососевых рыб. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. В ассортименте есть таймень, клыкач, белорыбица, палтус, тунец, белуга. Очень большой выбор у нас. Очень хорошая икра у нас, прям крупнозернистая, к новогоднему столу. Тәмле һәм иң мөһиме табигый ризык сезнең өстәлдә мактаулы урынны алырга тиеш. Тәмле һәм файдалы деликатесларны Грин сәүдә үзәгендә 1-нче катта 31 декабрьгә кадәр алырга була. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. Встречай Новый год с дальневосточными деликатесами. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 26 по 31 декабря. ТЦ Грин, 1-й этаж. Остановка Глобус. Оформите кредит в Акбарсбанке по ставке от 4,5% и получайте кэшбэк за ежемесячное погашение. Оставьте заявку на akbars.ru. В Дельфинарии новогоднее шоу-программа «Гринч. Похищение Нового года». Это незабываемое костюмированное шоу с яркими персонажами. И, конечно, дельфинами и морскими котиками. Впервые на сцене морская львица Роза. Не пропустите. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарсбанкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Скидка 40, скидка 30, скидка 25. Только в империи сумок скидку выбери сам. ТЦ Палитра, Омега, Алтынай до 31 декабря.